2018 елда Мөслим лицей китапханәсе мәгълүмати үзәк итеп үзгәртелде. Шул рәвешле китапханәнең яңа инновацион моделе төзелде. Цифрлы китапларны Xbox ярдәмендә уку балаларга зур кызыксыну уята. Укучылар яңа технологияларны кулланып, олимпиадаларга, конкурсларга әзерләнә, проект эшләре белән шөгыльләнә. Безнең алда укучыларны дөрес юнәлештә шушы мәгълүматны кулланырга өйрәтү. Безнең лицейда моның өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Безнең инде сез карап киткән Xbox программасында без кул ишарәләре белән төрле китапларга, димәк инде сәяхәт кыла алабыз. 21 гасырны мәгълүмат гасыры дип атарга була. Мәгълүмат ташкыны көннән-көн арта. Бу мәгърифтә барган үзгәрешләрнең төп сәбәпләренең берсе. Лицейда да белем бирү процессында үзгәрешләр булды. Безнең инде китапларыбыз берсеннән-берсе матур, кызыклы. Шулай ук аларда төрле QR-кодлар аша укучылар сәяхәт кыла алалар. Алар инде шулай ук QR-код аша тылсымлы менә шушы кошларның, чишмәләрнең тавышларын ишетү мөмкинлеге тудырылган. Хайваннарны, җәнлекләрне күрү мөмкинлеге тудырылган. Белем бирүне цифрлаштыруга карамастан, кагаз форматында китаплар балалар арасында популяр булып кала. Китапханәче бу эштә мәгълүмати фильтр булып тора. 96 елдан мин Мөслим лицейында педагог китапханәчесе булып эшлим. Үземнең эшемне яратып башкарам, чөнки инде мин монда балалар белән эш итәм. Балалар инде алар һәр вакытта да ачык күңелле, ачык йөзле, алар белән эшләү миңа бик рәхәт. Китап бүген дә төп белем чыганагы булып кала, китапханәчеләрнең бурычы укучыларны мәгълүмат чараларында ориентлаштырырга өйрәтү. Регина Мирзаянова, Динар Менгазов, Мөслим телевидениесе.